Менә карагыз әле, минем төзелештә эшләгән бер тәҗрибәм бар иде. Һәм күпме вакыт эчендә анда кран ярдәмчесе булып эшләдем бит инде мин. Әйе. Һәм миңа әйтәләр иде бригадага егетләр мактыйлар иде бер ханымны. Ул эшләгән заманнар бар иде. Шул кадәр оста итеп идарә итәдер кран белән миллиметрына кадәр менә шушы авыр йөкләрне әллә кайлардан табып чыгарып куядыр иде дип. Туктагыз әле, менә кем билгели аны менә полиция хезмәткәрләре арасындагы хатын-кызларны билгеләп үттегәйме? Шул кран белән идарә итә торган. Кем әйтә аны хатын-кыз һөнәре түгел дип? Юк, без аны хатын-кыз һөнәре түгел димибез, Рөстәм. Ул авыр хезмәт дибез без бары тик шуның белән генә аерыла. Ник менә хатын-кызга хас булган пеше кеше һөнәре аны җиңел дип уйлыйсызмы? Әйтик, менә заводта, ашханәдә эшли торган, фәлән литрлы кастрюльләрне күтәреп күчерә торган, ана көненә бер центнер бәрәңге арчый торган, ул хатын-кыз эше, һәм аны җиңел дип әйтә аласызмы? Анда бит әле шундый ягы бар, Рөстәм. Менә заводта эшләүче килә дә бер эшче. Миләүшә, сәлам, ничек хәлләрең? Әйбәт, Фәрит. Син бүген шундый тәмле бутка пешергәнсең. Бер-ике сөяк биреп тора әле минем эткә Шарикка. Мөнәсәбәт. Санта Барбара. Сиңа яз тәэсир итә бу Гайнар, гомумән башка якка кереп киттең.